Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Мөхтәрәм радио тыңлаучыларыбыз, сезнең игътибарыгызга язучы Барлас Камаловның Яшьлеккә хыянәт повесте буенча иҗат ителгән радиоспектакль тәкъдим итәбез. Сценарийны автор Барлас Камалов үзе язды. Радиоспектакльнең режиссеры Госман Әхмәтҗан, мөхәррире Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Эльвира Зариф. Рольләрне башкаралар. Автордан Донъя Нурлы, Рәхим Назиров, техник фәннәр кандидаты, югары хәрби училище укытучысы подполковник Айдар Хафиз. Бәдрия, Рәхимнең хатыны, дипломы Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Мөхтәрәм радио тыңлаучыларыбыз, сезнең игътибарыгызга язучы Барлас Камаловның Яшьлеккә хыянәт повесте буенча иҗат ителгән радиоспектакль тәкъдим итәбез. Сценарийны автор Барлас Камалов үзе язды. Радиоспектакльнең режиссеры Госман Әхмәтҗан, мөхәррире Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Эльвира Зариф. Рольләрне башкаралар. Автордан Донъя Нурлы, Рәхим Назиров, техник фәннәр кандидаты, югары хәрби училище укытучысы подполковник Айдар Хафиз. Бәдрия, Рәхимнең хатыны, дипломы буенча тел әдәбият укытучысы, гомере буе диярлек өйдә хуҗабикә Нәҗибә Ихсани. Зәйтүнә, аларның кызы, 8нче сыйныф укучысы Эльвира Садриева. Нусратулла, аны Коля дип тә йөртәләр, Искәндәр Хәйруллин. Вера Зиновьевна, табибә, Гөлсем Исанголова. Милиция майоры Ирек Бахман. Класс җитәкчесе Фирдәүс Әхтәмова. Алтыннан да кыйммәтле, оҗмах нигъмәтләреннән дә кадерлерәк булган нәрсә тәрбияле балалар. Ата һәм ана өчен тәрбияле бала кебек байлык һич булмас. Тәрбияле бала дөньяда җанга шатлык һәм ахирәттә йөзгә аклык китерер. Риза Фәхретдин. 1995 елның сентябре башы иде. Кызлары Зәйтүнәне мәктәпкә озаткач, подполковник Рәхим Назиров та хәрби училищега дәрескә җыенды. Үзе киенә, ә игътибары радиодан ишетелгән җырда. Аннан юллар җыры яңгырый иде. Юллар бик күп җирдә
Көзге кояшның шактый юмарт елмаюы һәм җылытуы, радиодан яңгыраган таныш җыр хәрби укытучының кәефенә хуш килде булса кирәк. Ул тойгыларын хатыны белән уртаклашты. Ишетәсеңме, Бәдрия? Безнең яшьлек еллары җырын тапшыралар. Бик ишетәм. Бик хәтерлим. Син үзеңдә курсант чагында шул җыр сүзләренә охшаганрак шигырьләр язып җибәрә идең. Хисләреңне тизмә юлларга салуың булгандыр. Яшьлегендә шигырь язмаган кеше буламыни? Менә мин язмадым. Кешеләр язганны күчереп, ничә дәфтәр тутырдым, ә үзем язмадым. Хәлемнән килмәсен аңлаганмындыр күрәсең. Шулай да югары уку йортында тел, әдәбият факультетын сайлагансың. Монысы әдәбият укытучыбызның йыгынтысы. Безнең Габделхай Абзалович бөтен укучыларын әдәбият белән сихерли ала иде. Укытучыдан бик күп нәрсә бәйле шул. Тик син хезмәт бәхетен тулы татый. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Мөхтәрәм радио тыңлаучыларыбыз, сезнең игътибарыгызга язучы Барлас Камаловның Яшьлеккә хыянәт повесте буенча иҗат ителгән радиоспектакль тәкъдим итәбез. Сценарийны автор Барлас Камалов үзе язды. Радиоспектакльнең режиссеры Госман Әхмәтҗан, мөхәррире Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Эльвира Зариф. Рольләрне башкаралар. Автордан Дания Нурлы, Рәхим Назиров, техник фәннәр кандидаты, югары хәрби училище укытучысы подполковник Айдар Хафиз. Бәдрия, Рәхимнең хатыны, дипломы буенча тел әдәбият укытучысы, гомере буе диярлек өйдә хуҗабикә Нәҗибә Ихсани. Зәйтүнә, аларның кызы, 8нче сыйныф укучысы Эльвира Садриева. Носратулла, аны Коля дип тә йөртәләр, Искәндәр Хәйруллин. Вера Зиновьевна, табибә, Гөлсем Исанголова. Милиция майоры Ирек Бахман. Класс җитәкчесе Фирдәүс Әхтәмова. Алтыннан да кыйммәтле, ыжмах нигъмәтләреннән дә кадерлерәк булган нәрсә тәрбияле балалар. Ата һәм ана өчен тәрбияле бала кебек байлык һич булмас. Тәрбияле бала дөньяда җанга шатлык һәм ахирәттә йөзгә аклык китерер. Риза Фәхретдин. 1995 елның сентябре башы иде. Кызлары Зәйтүнәне мәктәпкә озаткач, подполковник Рәхим Назиров та хәрби училищега дәрескә җыенды. Үзе киенә, ә игътибары радиодан ишетелгән җырда. Аннан юллар җыры яңгырый иде. Юллар бик күп җирдә
Көзге кояшның шактый юмарт елмаюы һәм җылытуы, радиодан яңгыраган таныш җыр хәрби укытучының кәефенә хуш килде булса кирәк. Ул тойгыларын хатыны белән уртаклашты. Ишетәсеңме, Бәдрия? Безнең яшьлек еллары җырын тапшыралар. Бик ишетәм. Бик хәтерлим. Син үзең дә курсант чагында шул җыр сүзләренә охшаганрак шигырьләр язып җибәрә идең. Хисләреңне тизмә юлларга салуың булгандыр. Яшьлегендә шигырь язмаган кеше буламыни? Менә мин язмадым. Кешеләр язганны күчереп, ничә дәфтәр тутырдым, ә үзем язмадым. Хәлемнән килмәсен аңлаганмындыр күрәсең. Шулай да югары уку йортында тел, әдәбият факультетын сайлагансың. Монысы әдәбият укытучыбызның йыгынтысы. Безнең Габделхай Абзалович бөтен укучыларын әдәбият белән сихерли ала иде. Укытучыдан бик күп нәрсә бәйле шул. Тик син хезмәт бәхетен тулы татый алмадың. Хәрби кеше хатыны булып, чигәнчәрәк гомер кичердең. Шигырь юлдаш ул, сердәш ул. Китапларга теркәлгәннәре генә түгел, һәвәскәрләр язганнары да шундый диясем килә. Өлкән кызыбыз Фәйтүнәнең никах туенда шигырь укыганыңны онытмагансыңдыр. Андый хәлләр онытылмай, Бәдрия. Мин язган юллардагы сүзләр уртак теләкләребез, хәер фатихабыз иде бит яшьләргә. Сихри төндә бер пар, күк гөмбәзен күзләп, гомерлеккә пароль сүз тапты. Йолдыз белән йолдыз серләшкәнен аңлатырлык бер сүз, уртаклык. Уртак булсын бөтен күргәннәре, уртак булсын борчу киенеш, уртак булсын ният теләкләре, уртак булсын шатлык, сөенеш. Шул чак килер көннең әгъләсе, шунда табылыр яшәү мәгънәсе. Шунда табылыр яшәү мәгънәсе. Молодец, бу безнең олы кызыбыз Фәйтүнә. Менә дигән укытучы булып чыкты. Иренә күркәм хатын, оныбызга менә дигән әни. Анысына мең шөкер. Тик менә кеше кыз башкачарак. Әллә артыгын иркәләп җибәрдең инде? Апасыннан соң күп көттереп килде бит дөньяга. Наз даулар. Назның да шамалы булганы хәерле шул. Ярый, әниләре, мин киттем. Кичке 6-ларсыз кайта алмам. Ярый, хәерле сәгатьтә. Эшләрең уң булсын. Киттем. Юллар бик күп алар җирдә юлаучыга. Юллар парлап атлаганда тормышыңда. Очрадың да бер көн яшәү көче бирдең. Назировлар фатиры. Исәнмесез, Фәридә Салиховна. Исәнмесез, хәерле иртә. Мәктәпкә? Сезнең янга? Хәзер үк баралам. Яхшы, килештек. Монысы ни тагын? Барыйм, тыңлыйм, сөйләшим.
Мәктәп ерак түгел иде. Озын уйларга бирелергә өлгерми генә барып җитте Бәдрия ханым. Зәйтүнәнең класс җитәкчесе, урта яшьләрдән узып баручы төз сынлы, мөлаем йөзле, сүзен өздереп сөйләүчән ханым, математика укытучысы Бәдрия Назированы гадәттәгечә ачык каршылады. Тик сәламләшкәч үк Бәдрия сагая калды. Педагог ханым борчулы иде. Аның гасабилануы йөзендә генә түгел, кул хәрәкәтләрендә дә сизелде. Сүз башларга читенсенә иде укытучы ханым. Әмма башламый, булдыра алмавы да аны интектерә иде. Аулак карак утырыйк та, Бәдрия ханым, сөйләшик, киңәшик әле. Әйдәгез, Фәридә Салиховна. Сез инде мине бүлдерми генә тыңларга тырышыгыз. Соңгы арада мин кызыгыз Зәйтүнә өчен борчыла башладым. Хафага төшеп торам. Укуының рәте-шираты киттеме? Анысын гына җайга салып булыр иде. Тәртипсезләнә. Юк. Үз-үзен тотышы гадәттәгечә. Җитдирәк хәл түгелме дим. Нәрсә, Фәридә Салиховна? Аңарда хәерсез үзгәреш бар төсле. Гафу итә күрегез. Мин аның авыры юк микән дип шикләнәм. Буйсыны күзгә бәрелеп үзгәрә. Ничек дидегез? Ялан ягылгыз түгелме? Зәйтүнәнең авыры? Ничек инде ул? Бу сорауга җавапны сездән ишетергә теләр идем, Бәдрия ханым, ана кешедән. Сез каударланмагыз. Сабырыгызны җыеп уйлагыз. Киңәшем шул. Барыгыз врачка, тикшертегез. Аннары ни кылырга икәнен киңәшләшербез. Аянычның зурысы булып, мин хаклы булып чыксам, Зәйтүнәгә кичке мәктәпкә күчәргә туры килмәгәй. Неужели шулай булыр? Башыма сыймый. Нервы уйнатмаска тырышыгыз, Бәдрия. Тел әдәбият укытучысы, гомере буе диярлек өйдә хуҗабикә, Нәҗибә Ихсани. Зәйтүнә, аларның кызы, 8нче сыйныф укучысы Эльвира Садриева. Носратулла, аны Коля дип тә йөртәләр, Искәндәр Хәйруллин. Вера Зиновьевна, табибә, Гөлсем Исанголова. Милиция майоры Ирек Бахман. Класс җитәкчесе Фирдәүс Әхтәмова. Алтыннан да кыйммәтле, ыжмах нигъмәтләреннән дә кадерлерәк булган нәрсә тәрбияле балалар. Ата һәм ана өчен тәрбияле бала кебек байлык һич булмас. Тәрбияле бала дөньяда җанга шатлык һәм ахирәттә йөзгә аклык китерер. Риза Фәхретдин. 1995 елның сентябре башы иде. Кызлары Зәйтүнәне мәктәпкә озаткач, подполковник Рахим Назиров та хәрби училищега дәрескә җыенды. Үзе киенә, ә игътибары радиодан ишетелгән җырда. Аннан юллар җыры яңгырый иде. Юллар бик күп җирдә юллар сайлап атланганнан
Көзге кояшның шактый юмарт елмаюы һәм җылытуы, радиодан яңгыраган таныш җыр хәрби укытучының кәефенә хуш килде булса кирәк. Ул тойгыларын хатыны белән уртаклашты. Ишетәсеңме, Бәдрия? Безнең яшьлек еллары җырын тапшыралар. Бик ишетәм. Бик хәтерлим. Син үзең дә курсант чагында шул җыр сүзләренә охшаганрак шигырьләр язып җибәрә идең. Хисләреңне тизмә юлларга салуың булгандыр. Яшьлегендә шигырь язмаган кеше буламыни? Менә мин язмадым. Кешеләр язганны күчереп, ничә дәфтәр тутырдым, ә үзем язмадым. Хәлемнән килмәсен аңлаганмындыр күрәсең. Шулай да югары уку йортында тел, әдәбият факультетын сайлагансың. Монысы әдәбият укытучыбызның йыгынтысы. Безнең Габделхай Абзалович бөтен укучыларын әдәбият белән сихерли ала иде. Укытучыдан бик күп нәрсә бәйле шул. Тик син хезмәт бәхетен тулы татый алмадың. Хәрби кеше хатыны булып, шигәнчәрәк гомер кичердең. Шигырь юлдаш ул, сердәш ул. Китапларга теркәлгәннәре генә түгел, һәвәскәрләр язганнары да шундый диясем килә. Өлкән кызыбыз Фәйтүнәнең никах туенда шигырь укыганыңны онытмагансыңдыр. Андый хәлләр онытылмай, Бәдрия. Мин язган юллардагы сүзләр уртак теләкләребез, хәер фатихабыз иде бит яшьләргә. Сихри төндә бер пар, күк гөмбәзен күзләп, гомерлеккә пароль сүз тапты. Йолдыз белән йолдыз серләшкәнен аңлатырлык бер сүз, уртаклык. Уртак булсын бөтен күргәннәре, уртак булсын борчу киенеш, уртак булсын ният теләкләре, уртак булсын шатлык, сөенеш. Шул чак килер көннең әгъләсе, шунда табылыр яшәү мәгънәсе. Шунда табылыр яшәү мәгънәсе. Молодец, бу безнең олы кызыбыз Фәйтүнә. Менә дигән укытучы булып чыкты. Иренә күркәм хатын, оныбызга менә дигән әни. Анысына мең шөкер. Тик менә кеше кыз башкачарак. Әллә артыгын иркәләп җибәрдең инде? Апасыннан соң күп көттереп килде бит дөньяга. Наз даулар. Назның да шамалы булганы хәерле шул. Ярый, әниләре, мин киттем. Кичке 6-ларсыз кайта алмам. Ярый, хәерле сәгатьтә. Эшләрең уң булсын. Киттем. Юллар бик күп алар җирдә юлаучыга. Юллар парлап атлаганда тормышыңда. Очрадың да бер көн яшәү көче бирдең. Назировлар фатиры? Исәнмесез, Фәридә Салиховна. Исәнмесез, хәерле иртә. Мәктәпкә? Сезнең янга? Хәзер үк баралам. Яхшы, килештек. Монысы ни тагын? Барыйм, тыңлыйм, сөйләшим.
Мәктәп ерак түгел иде. Озын уйларга бирелергә өлгерми генә барып җитте Бәдрия ханым. Зәйтүнәнең класс җитәкчесе, урта яшьләрдән узып баручы төз сынлы, мөлаем йөзле, сүзен өздереп сөйләүчән ханым, математика укытучысы Бәдрия Назированы гадәттәгечә ачык каршылады. Тик сәламләшкәч үк Бәдрия сагая калды. Педагог ханым борчулы иде. Аның гасабилануы йөзендә генә түгел, кул хәрәкәтләрендә дә сизелде. Сүз башларга читенсенә иде укытучы ханым. Әмма башламый, булдыра алмавы да аны интектерә иде. Аулаккарак утырыйк та, Бәдрия ханым. Сөйләшик, киңәшик әле. Әйдәгез, Фәридә Салиховна. Сез инде мине бүлдерми генә тыңларга тырышыгыз. Соңгы арада мин кызыгыз Зәйтүнә өчен борчыла башладым. Хафага төшеп торам. Укуының рәте-шираты киттеме? Ансын гына җайга салып булыр иде. Тәртипсезләнә. Юк. Үз-үзен тотыш гадәттәгечә. Җитдирәк хәл түгелме дим. Нәрсә, Фәридә Салиховна? Аңарда хәерсез үзгәреш бар төсле. Гафу итә күрегез. Мин аның авыры юк микән дип шикләнәм. Буйсыны күзгә бәрелеп үзгәрә. Ничек дидегез? Ялан ягылгыз түгелме? Зәйтүнәнең авыры? Ничек инде ул? Бу сорауга җавапны сездән ишетергә теләр идем, Бәдрия ханым, ана кешедән. Сез каударланмагыз. Сабырыгызны җыеп уйлагыз. Киңәшем шул. Барыгыз врачка, тикшертегез. Аннары ни кылырга икәнен киңәшләшербез. Аянычның зурысы булып, мин хаклы булып чыксам, Зәйтүнәгә кичке мәктәпкә күчәргә туры килмәгәй. Неужели шулай булыр? Башыма сыймай. Нервы уйнатмаска тырышыгыз, Бәдрия ханым. Бәргәләнмәгез. Аныкларга кирәк. Мәктәптән Бәдрия тамам мингрәп кайтты. Башта ишек ачалмый изаланды. Өйләренә кергәч, аякларына сырышып сырпалана башлаган песине тибеп эшерде. Чәй куймакчы иде, салкын сурынына кайнарын агызды. Башы әйләнә, уйлары чуалган иде. Тик ничек кенә булмасын, бу көнне кызына да сүз кушмады. Иренә бүтән чактанга караганда да назлырак булырга тырышты. Ә иртәгесен Зәйтүнәгә әтиең эшкә киткәч тә әйләнеп кайт. Җитди сүзем бар диде. Нишләдең булып чыга инде, балакаем? Ниләр кыландың? Аракы эчеп төштеңме шул хәлгә? Нет, мам, не аракы. Вино попробовать иткән идем. Әтиең күзенә ничек күренәсең инде? Мин ничек күренермен аның күзенә? Ничек күренермен? Ничек дип җавап бирербез? Гайбәте бит бөтен шәһәргә таралачак. Коля тоже кайгыра. Коля, дәшмәй ичмасам. Хәзер эш үткәч, калтырар
Уйланып та отырма. Коля да кайгыра имеш. Колега нәрсә аңа? Агуын салганда шуның белән эш беткән. Ә сиңа менә бәләбаш, күсәкнең шукмарлы башы. Врачка барыйк. Карасын, тикшерсен. Аборт турында киңәшик. Нәрсә дияр? Ясатырга ризалашса, мәктәпкә илтер өчен бүтән берәр авыру диеп справка алырбыз. Алло, хатын-кызлар консультациясеме? Исәнмесез, Вера Зиновьевна? Исәнмесез. Мин сменагызны туры китереп, сезнең хозурыгызга бик зур гызыр белән килгән идем. Утырыгыз, тыңлыйм. Сезне кем дип белергә кушасыз? Мине Рия Сафроновна дип йөртәләр, Вера Зиновьевна. Үзем сау-сәламәт. Йомышым кызым Зәйтүнә турында. Зәйтүнә, Зина, балага узган шикелле. Кызыгыз узган, сез килгәнсез. Аңлап бетермим. Ул да биредә, урамда көтеп тора. Бик яшь әле ул. 15 генә тутырды. Укучымыни? Әйе. Никахсыз гына булып чыга инде алайса. Шул, Вера Зиновьевна, шул. Шуның көмәнен юк итәргә булсагыз иде. Аллаһ хакы өчен буш итмәс идем. Туктагыз әле, сабыр итегез. Күз яшы белән генә берни майтарып булмый мондый хәлдә. Чакырыгыз үзен. Табибә консультациясе хәлне аныклады. Класс җитәкчесе куйган диагнозны раслады. Аборт ясагач, кызыгызның киләчәктә бала тапмый торган булып калу ихтималы турында кисәтергә тиешмен сезне, Рия Сафроновна. Кысырлыкка дучар булу ихтималы турында. Мондый факторның килер көннәрдә аның гаилә тормышына ни дәрәҗәдә тискәре тәэсир итәчәген күз алдына китерәсезме? Китерәм, Вера Зиновьевна. Абортка ятар алдыннан һәр яклап уйларга кирәк. Җитди итеп. 7 кат үлчә, 1 кат киз диләрме? Хөрмәтле доктор, безнең хәлләр шундый. Бер уйлап, бер кисә торган. Мине аңларсыз дип өметләнәм. Зиночкага бала табарга һич ничек ярамый. Һич ничек. Кеше арасында рисвай булачакбыз. Бусы бер. Икенчесе, әйтер идем, иң каһәрлесе, әтисенең абруена нык сугачак. Ул безнең подполковник кеше. Югары хәрби училищеның танылган укытучысы. Хылка, кырыш, алмаз, тагын әллә нәрсә. Тынычларыгыз. Үз халкыбызга тел тидерү булса да, әйтим инде. Шын татар.
атасыз бала табу дигәнне күтәрә алмаячак. Җитмәсә шушы яшендә. Я. Сез кызыгызның балага узуында, аборт ясатуында ирегездән сер итмәкче буласызмыни, Рия Сафроновна? Әтисенә тамчыда белгертергә ярамый, Вера Зиновьевна. Бу мәхшәр булачак. Сез ярдәм итсәгез һәм Зиночканың абортын сер итеп сакласагыз, безнең гаилә өчен фәрештәлек кылуыгыз булыр иде. Мин моны ихластан әйтәм. Ярдәмегездән ташламагыз берүк. Шифаханәдә ясалган абортны ничек сер итәргә боерасыз? Ни рәвешле? Минем миссиям юллама кәгазь язу белән тәмамлана бит, Рия Сафроновна. Ниме, хөрмәтле Вера Зиновьевна. Сез бу эшне үй шартларында гына майтарып чыга алмас идегезме? Кем инде? Соң, безнең квартирада түгел инде, Вера Зиновьевна. Иремнең холкын фигылен, дөньяга ниндирәк күзлектән каравын аңлаттым инде, доктор. Сез, Рия Сафроновна, чабуыгызга ут капканга шулай үрсәләнәсез, беләм. Факт, мине җинаятькә этәрмәкчесез. Минем тыныч имин яшисем килә. Быел көз азагында улымны армиядан көтәм. Ул җегетнең дә ялгызак ятим калуын теләмим. Сабыр канатларымны сындырмагыз, Вера Зиновьевна. Зинһар. Аллаһ хакына дип ялварам, сызмагыз. Сырагыз тиярем. Үз квартирагызда башкарып чыгыгыз. Сезгә карата нинди кара уем була алсын. Рәнҗетмәгез, Зинһар. Безне кара язмыштан йылып калыгыз, Вера. Ярый. Бик гызырлысыз икән, сез сораганча булыр, Рия Сафроновна. Әмма минем дә җитди шартым бар. Әйтегез, Зинһар. Бриллиант кашлы йөзегегез белән түләрсез. Менә шушы. Шушы, кулыгыздагы. Артык та түгел, ким дә түгел. Мин риза. Бик риза. Мәгез. Рәхәтен күрегез. Мин бик бәхил. Юлда кайтканда, бәгырен суырып алган затка охшап калган булса да, Бәдрия ханым кызына ничек итәргә туры киләчәген бәйнә-бәйнә төшендерде. Ул бриллиант кашлы йөзегеннән коры калудан айный алмый иде әле. Ни гомер итеп мондый кыйммәт әйберне җиргә ташлаганы юк иде бит. Кызы игә биргән эшләрне белешергә дип, иптәш кызларына сугыласы итте. Ялгызы гына кайтып кергәч, ире кайтканчы аш-су ягында маташты. Кызына тырып җене купты. Коля Насратулланы каһәрләде. Коля дигәне Савинка малайлары таккан исеме ул егет кисәгенең. 9-да укып йөри, адәм имгәге. Үзенә дигәндә баш әйләндерерлек егетлеккә дә ия иде инде ул үсмер. Бәдрия уена да китерә алмаган әкәмәт ясаган булып чыкты. Хәер, күпне күргән чекистларны да сискәндерде ул. Насратулланың әнисе 7-нче заводта эшләүче Мәрфуганы поселокта бик тә тыйнак, бик тырыш хатын дип беләләр. Менә шул хатын соңгы араларда
дусларыннан, яхшы белешләреннән, сүз үтәрдәй танышларыннан бурычка күпләп акча җыя башлады. Завод профсоюз оешмасына да акчалата ярдәм итүне гозерләп, бер артлы 2 гариза язды. Мондай эшкә ни сәбәп дияргә урын бар? Малайы Носратулла котын алган иде аның. Автозаправка тукталышында 3 адәм Носратулланың юлын кискәннәр. Машиналары японлык икән. Шулар Носратулладан бер атна эчендә 10 миллион сум акча табып бир дип даулаганнар. Тапмыйсың икән, үзеңне дә, әниеңне дә, яраткан кызыңны да теге дөньяга улактырабыз дип янаганнар. Әлеге йөрәк яргыч хәбәрне әйткәч, Носратулла зар елап үтенде. Әнкәй бәгърем, бер үк милициягә әйтә күрмә, мине көне сәгате белән юк итәчәкләр дип ялынды. Алар кулыннан жан биргәнче мин үз-үземне үтерәм дип өзгәләнде. Мәрфуга барыбер бу хәбәрне милициягә ирештерү әмәлен тапты. Үзе бармады. Ахирәт хатыныннан булышлык сорады. Шимбә көнне кич белән кесәсендә кара җаннар даулаган акчасы бар хәлендә очрашуга юнәлгәндә тиешле кешеләр Носратулланы нык күзәттеләр. Мәгәр шиккә төшәрлек һич ни күрмәделәр. Егетнең әнисе аша килеп җиткән хәбәрне расларлык берни дә юк иде. Носратулла тасвирлаган кыяфәтле кешеләр һәм аларның Toyota машинасы хакында бернинди мәгълүмат кыйпылчыгы да булмады. Күзәтүчеләрне бу икенче төрле уйларга мәҗбүр итте. Әле анда сугылып, әле монда кагылып, Носратулла Казанның төрле почмакларында 2 сәгатьтән артык йөрде. Аннары иләренә кайтып, әнисенә теге явызлар даулаган акчаларны бирдем. Бугазлары тыгылсын, күргәннәре күрмәгәннәре шул булсын. Син дә тынычлан инде, әнкәй, диде. Шуннан егет подполковник Назиров гаиләсе яши торган 9 катлы йортка юл тотты. Зәйтүнәгә күп итеп акча калдырырга дип килүе иде. Туктале, Коля, ни эшләүең бу? Ал, Зиночка, ал, 2 дә уйлама. Мин бирәм сиңа. Үзем юллаган акчалар. Бик шәп күлмәк алырсың, өр-яңа туфлиләр. Аңла син, Коля, минем бөтен нәрсәм дә бар. Һәммә әйберем җитеш. Аннары мин ниндидер әйбер алып кайта калсам, әти дә, әни дә таң калачаклар. Акча каян алдым дип җанымны алачаклар. Бигрәк тә әти. Ул ипи алырга биргән акчаның калганын да тиенә кадәр саный. Юк, саранлыктан түгел, менә шундый тәртипкә өйрәнгән. Кирәк икән, күпме сорасам да бирә. Синең әтиең кешеләрнеке төсле генә булмас инде. Офицер бит, подполковник. Димәк, алмыйсыңмы ни? Юк, Коля, алмыйм. Тагын мине бәләгә токма. Белсәң икән минекеләрне. Алар әнә апаны телләреннән төшерми мактыйлар, а миңа гына сый була тора. Әнинең әйткәне дә булды. Иркәләп азындырдым мин сине, кызый. Аң бул. Кәкре басканыңны әтиең аңышай калса, сиңа да, миңа да сыңар тамчы мәрхәмәт булмаячак, диде. Бу акчаны да күрә калсалар, бетте минем башым. Бәлә артыннан бәлә буласы. Миндә акча тагын бар әле. Монысы синдә торып турсын. Син просто Сбербанк бул, яме? Кирәге чыккач, мин синнән сорап алырмын. Но никому ни слова. Могилы. Аңладың? Ай, аңладым. Ясно. Ерак яшереп куярмын. Ну, хоть туйганчы мороженое аша инде, не будь дурой. Ярар, сыйланырмын. Ну, пока, гудбай. Мин сиңа позвоню. Коля, бер ничә генә көн булса да звонить итмидер. Кирәкмәс. Мин бит подполковник идә юкта гына. Алай да кирәкми. Әни дә беспокоиться итмәс. Ну, ярар. Мин сине мәктәптән кайтканда встречу, только подружкаларыңны буксирга алма. Терпеть не могу шул хвостларыңны. Ярар. Сау бул. Ну, давай, пока, до скорой. Not human.
Район ішкі эшләр бүлегенә шақырткач, Носратулла Коля бик тә сәерсенеп калды. Утыр. Утыр, сөйләп җибәр. Соңгы көннәрдә ниләр майтардың? Акчалар каян килде? Кая китә торалар? Ну, минем ни гаебем бар инде, скажите, зинхар. Берәүне дә талаганым юк. Акчаны миңа әнкәй бирде, магнитофон алам, яраткан кызыма акча бирдем. Кинсен, минем дә яшисем килә по-человече. Яхшы яшисең килгәч, яхшы укып мәктәпне тамамлады. Яхшы итеп эшли башларсың. Чын җегетләр шулай итә. Посмотрим, анысы инде иртәгә сөкенешем. Мин бүген үк жить хочу. Бик ашыксаң, 10 классны кичке мәктәптә тамамларсың. Сиңа 16 тулды. Паспорт ал, эшкә кер. Әнеңне бурычка батырырга түгел, аңа булышырга кирәк. Булышырга. Күрәсеңдер, кап-кабаганаларыгыз аварга тора. Аларның төзәтәсе бар. Ана әбиең урын өстендә ята. Аны тәрбияләргә кирәк. Ә син җәннәткә бушлай, ширатсыз кергә йөрисең. Уят белү кумачауламас иде җигет. Безнең капка не ваша забота. Скоро безнең йортларны сүтәләр. Таш пулатлар безгә килеп терәлде. Безгә яңа йортта фатир бирәләр. Йортны утынга сатабыз. Хокукларны әйбәт беләсең. Бурычларыңда шулай белсәң начар булмас иде. Каян килә синең ишләр? Әзергә бәзер торучылар. Шушы яшьтән бармагың үзеңә генә кәкрәйеп куйган. Укымыйча галим, эшләмичә бай, оста булырга җыенасыңмы? Үзегез тәрбиялисез бит, иптәш майор. Детсадта акыл өйрәттеләр, мәктәптә тоже, милиция эше, еще хлеще тәрбияли. Телеңә салынма, Нусратулла Гыйлфанов. Әнеңә акчаларыңны кайтару турында уйла. Акчаны әнкәй үзе бирде. А то усилился ее падеж, и нужен внедрешь. Падеж не внедрешь, падеж не внедрешь, и нужен внедрешь. Даду-даду-да, даду-даду, даду-даду-да, даду внедрешь. Даду-даду-да, даду-даду, даду-даду-да, даду внедрешь. Ширше, это неправильно. Ширше, это неправильно. Ширее. Правильно. Ширее. Правильно. Я понимаю вашу реакцию. Носратулланың әнисе ни кылсын, елады, сыкрады, ә бердән-берен кичерде, гафу итте. Ярлыкау аналар эше күрәсен. Көз соңында ни гаҗәп, күк рәүле яңгыр яуды. Кешеләр бәгърендә дә тармаклы булып яшен уйный бит кайчак. Яшен сызылуга баш өстендә дәһшәт белән күк күкрей. Алай гынамы? Яшен очы җиргә барып тоташуга колак тоңдыргыч шартлау яңгырый. Бәдрия ханымның да эчке дөньясын шундый яшенле күкрәүле хәлләр талкыды. Яман эшнең 40 койрыгы була дип белми әйтмиләрдер мөгаен. Рәшит Мусин урамына кайтып җиткәч, үз йортларына борылабыз дигәндә, Бәдрия ханым өчен кояшны кара болыт каплагандай булды. Табигать хозурлыгы аның өчен селтәп атканда юкка чыкты. Алар каршысына әллә елмаеп, әллә чырай сытып Вера Зиновьевна килә иде. Өйләренә үк барган булган мәллә. Кайтуларын көтеп, сагалап торганмы? Бәдрияның йөрәге күкрәк читлегеннән каядыр аска шуышкан төсле булды. Самолетта ашканда кайчак шундыйрак имәнү булып алучан. Табибә ханым
Назировларның һәммәсенә бер юлы сәлам ташлады. Бәхетле гаиләгә сәламнар күндердек. Рәхмәт. Исәнмесез, Вера Зиновьевна? Исәнмесез. Исәнмесез, саумысыз. Бәдрия, без кайда торабыз? Син дә озакламыйсың. Юк, мин хәзер куып җитәм. Хушыгыз, Вера Зиновьевна. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Рия Сафроновна, кадерлем, сезгә йомышым төшеп тора бит әле. Шулаймы? Хөрмәтле Вера Зиновьевна, зинһар гафу итегез. Бакчадан гына кайтып килү. Хәзергә туктап тора алмыйм. Иремне ашатып эшертеп хезмәтенә озатыйм. Аннары үзем сезнең янга килермен, Ут чыкмагандыр ич, Рия Сафроновна. 1-2 минутлык сүз генә. Шут кенә сабыр кылсагыз икән. Үзем килермен, үзем. Вообще-то мин бүген сәгать 2-дән генә кабул итәм. Но сезне шунда көтәрмен. Күпмедән? Сәгать ярымнан, Вера Зиновьевна. Килештек. Мәгәр кичикмәгез. Вера Зиновьевна Бәдрияне поликлиниканың төп ишеге буенда көтеп алды. Табибәнең юка матур иреннәренә елмаю кунган. Җете зәңгәр күзләре илтифатлы карый иде. Ясалма озынайтылган кирфекләрен бөртекләп санап булыр иде. Сезне борчыдым, Рия Сафроновна. Гафу сорыйм. Кичерә күрегез берүк. Ниткән гафу сораулар ул, Вера Зиновьевна. Сезнең алда баш ияргә һәр чак әзермен. Кылган яхшылыгыгызны оныту мөмкинме соң? Һичбер борчу, хафа юк, Вера Зиновьевна. Бик рәхмәт, ихтирамлы сүзегезгә. Шундый мөнәсәбәтләребез озак саклансын иде. Тик мин бүген аянычка буларак сезне чыннан да бимазаларга чакырдым булып чыга бит әле. Тыңлыйм сезне, Вера Зиновьевна, тыңлыйм. 40 яшымны тутырдым, Рия Сафроновна. Ничәнче ел инде табиблык итәм. Әдәм рәтлек киен алганым юк. Ирдән аерылып, ул үстердем. Менә 3нче көн генә бик матур тун тәкъдим иттеләр. Натуральный мехтан. Үземә үлчәп теккәннәр диярсең. Шуны алырга акчам җитеп бетми. Сездән әҗәткә сорап тормакчы идем. Нәкъ Бәдрия фараз кылганча килеп чыкты. Тагын бәгыр итен умырмакчы бу туймас бәндә. Подполковник хатынының шул мизгелдә алга-артка карамыйча бу кымсыздан качасы, оятсыз син дип бөтен кеше ишетерлек итеп кычкырасы килде. Ләкин ул ничарадан бичара булып, култыклашкан килеш атлый бирде. Авызына су кабып барышак түгел иде. Сорады. Сорамый хәле юк. Йөзең кара, телең кыска. Вера Зиновьевна Сидоренко кулында гаилә тормышын шәлпрәмә китерерлек мине бар иде шул. Күпме дисез инде, Вера Зиновьевна? 5 миллион. Нибары 5 миллион. 5 миллион? Акылыгыздамы сез, Вера Зиновьевна? Каян килгәнди миңа андый акча? Без бит бер кешенең хезмәт хакына яшибез. Мин ничә елдан бирле эшләмим. Шаяртмагыз, зинһар, Вера Зиновьевна. Бала чага түгелбез. Шаяртмыйм, хөрмәтле Рия Сафроновна. Шаяртмыйм. Кирәк-тирәкне йыга. Шуңа гызырлавым. Расписка язармын, шикләнердәй булсагыз. Бер юлы гына түли алмам, шулай да озаклатмаска тырышырмын. Сезгә бик кирәк чакта мин бит ярдәмемнән ташламадым. Хәтерсез булмагыз инде алай ук, Рия Сафроновна. Кыска хәтер, үтә хәтер дигәннәр. Ярдәмегезне буш итмәдем, Вера Зиновьевна. Хакын мөлдерәмә итеп алдыгыз.
миңа гомерлек кабалага эләгергә димәгәндер лабаса. Инде артыгын өметләнмәгез. Кешенең бәхетсезлегеннән явызларча файдалану килешкән эш түгел. Бриллиант кашлы йөзегем бармагыгызда бит. Алай димсез. Акча биреп торырга теләмисез алайса. Бу соңгы сүзегезме? Аңлагыз, Верзиновьевна, юк миндә андый акча. Юк, була да алмый. Ярый, яхшы. Ирегез табып бирерлек итәрмен. Менә бу йөзек заманасында сезнеке булган бриллиант кашлы йөзек, сезнең подполковниктан сер иткән астыртын эшегезнең телсез шаһиты. Ирегез бик тиз танып алыр аны, бик тиз. Шулай эшләр идегезме, Вера Зиновьевна? Сез бит иң кешелекле һөнәриясе. Шулай рәхимсезләнә алырсызмы, Вера Зиновьевна? Ике дә уйламыйм, күземне дә йоммыйм. Мине берәү дә кызганмый. Нигә әле мин генә аяулы булып маташам? Заманасы шундый. Мәрхәмәтсезләр хакимлеге. Киреләнеп, аяк терәп торыр булсагыз, ишетегез. Сездән 10 миллион таләп итәм. Инде ни диярсез, Рия Сафроновна? Шантажисткасыз. Уйлап карармын. Эзләрмен. Табарга тырышырмын. Иртәгә әбәткә кадәр вакыт сезгә, хөрмәтле Рия Сафроновна. Минем кабул итү сәгатем көндезге 2 тулырга 15 минутта бетә. Поликлиникага китерерсез. Хушыгыз. Бәдрия Назирова өйләренә көч хәл кайтты. Юл аркылы чыкканда әздән генә трамвайга тапталмый калды. Вагонны аңардан ярты адымда туктаттылар. Салонда шул хәтле ыгызыгы купты бугай. Исләренә килгән берничә пассажир сикереп чыгып Бәдриянны эт итеп сүктеләр. Исәлектер кабахат. Хәзер бит татар хатыннарда, марҗалардан ким шимерми. Yok, ышканга шамы. Oyunda mujikның каттасы. Шек. Өзі генә бетсә шүтснейді. Трамвай иртүшіге бәләсіп шәшәк. Шулай. Квартира ишеген Зәйтүнә ачты. Рәхим кулында конверты ачылган хат. Ул мавыгып сәлам хат укый иде. Хатыны кайтып кергәч, сөенче алды. Чаллыдан хат, әниләре. Фәйтүнә бездән, кияүдән. Әфәләм төрле күчтәнәч тәҗрибәләгәннәр. Менә бу бәләкәй тартмачыкта. Фәйтүнә булай язган. Үткән атнада шәһәребездә үзешчән башкаручыларның нәфис сүз кичәсе, конкурс булып үтте. Кияүгез Нариманда катнашты. Ул Хади Такташның мәхәббәт тәүбәсен укыды һәм 2нче урынны алды. Мин аның укуын магнитлы тасмага язып алдым. Бер үзеген сезгә дә җибәрәбез. Бәдрия ханым эшендә 40 мәче тырмашса да, кайфының соңгы чиккә җитеп начарланганлыгын сиздермәскә тырышты. Шулаймы нейсәң? Менә рәхмәт төшкерләре. Иреммәс җаннар димәдеңме? Яле кияүбезнең ысталыгын тыңлап багыйк. Так. Вакыт күпме булды әле анда?
Зиян yok. Аны тыңларлык кына ора бар. Магнитофонны килик тә. Матурлык ул шулай. Кызда булса, җырчыклы йөзгә әйләнә. Ирдә булса аның матурлыгы, сакал-мыек белән бәйләнә. Мәхәббәт тә, нәфис, матур чәчәк, ләкин үзе гаҗәп гомерсез. Кайчак ЗАГС белән сыңы бетә, кайчакта яхшы ук күңелсез. Укуы тел теш тидерерлек түгел. Такташны укый белергә кирәк шуланы. Я, шәйләп алыйк та по местам. Bittик, кызым. Харап булдык. Үт кугым шартлый дип торам. Әтиең барында гына түздем. Мамочка, нәрсә, кем? Эшләр харап. Теге врач хатын Вера Зиновьевна тамам тигәнәк булды. Синең хәлләреңне әтиеңә җиткерү белән яный. Әтиеңә тун алырга диеп 5 миллион акча сорый. 5 миллион! Саклык банкасында аннык кына акчабыз барын. Көннәрнең берендә әтиең таптыра башласа, ни хәл итәргә дә белмим, акылым ирешми. Мин бит инде үземнең бриллиант кашлы йөзегемне салып биргән идем аңа. Хатынга. Зачем? Ни өчен икәнен белмисеңме? Сине бит ул үз квартирасында берәүгә дә белдермичә генә чистартты. Подполье. Андый эшне рәхмәткә эшләмиләр. Ярар, сүз ул хакта түгел. Йөзегемдә, балдагымда тагын бар. Менә акча ишетелә калса. Ай, кыямәт бит, кызым, мәхшәр. Икебезне дә куып чыгарачак яки атып үтерәчәк. Мам, күпме просит? Ой, Аллаһка йемәйттем лабаса. 5 миллион! 5 миллионов! Ух, тотар баласы аңламый. Кая киттең? Мам, минуточку. Мам, хәзер. Каян алдың бу акчаларны? Каян таптың? Кем бирде? Ник бирде? Синнән сырыйм. Каян алдың син бу тикле акча? Акылдан яздырасың син бит мине. Коля бирде. Коля. Нусратулламы? Аңа каян килсен мондый акча? Әнисе биргән. Әнәммесең бу? Саташулы төшмә. Кем арындырыр мине бу зәхмәтле хәлләрдән? Ой, сән, Зәйтүнә, Зиночка, уйлап кара. Коля әнисенең кешегә бирерлек нинди байлыгы булсын. Тол хатын бит ул, анасы карчык.
Күпмедән бирле урын өстендә диләр. Иләрен рәтләрләр иде алар акчалары булса. Кап-кабаганалар бит икесе ике якка янтайган. Юк, син маташтырма, кызый. Айт, хәзер үк дөресен. Бу акчаны ничек таптыгыз? Урлаштыгызмы? Кеше таладыгызмы? Квартира бастыгызмы? Айт, әтиң кайткач барыбер әйттерер. Хәзер аңардан бер нәрсәне дә яшереп калып булмаячак. Ох Аллам, элмәккә кертәсең бит син минем башна. Асылыны бүләргә генә калды бит инде миңа. Мамочка, мам, юкка не беспокойся, ярый. Бернинде дә воровство юк, грабеж юк. Акча Коленыкы, ул миңа подарил. Ну, честное слово. Икән күрәселәрем. Мам, менә мин отнесу үзем. Әйтәм, пока шунысын ала торыгыз. Мам, син успокойся, ну, мам. Мин хәзер поликлиникага, да? Әйе. Я Ходаем, ярдәм ит, ташлама үзең, Ходаем. Зәйтүнәнең зарларын тыңлагач, Коля Насратулла Вера Сидоренконы мушкага аласы итте. Бер күзәтте табибәнең бакчасына килгән чагын, ике күзәтте. Кыскасы, 40 елга да байтак булды. Шуны ачыклады. Ничә барса, ничә кайтса да, Вера Зиновьевна ялгызы гына. Кыргый-сыман, кешеләр белән аралашырга яратмый булса кирәк. Поликлиникада иртән кабул итсә, атнаның бик күп көнендә өйләдән соң юнәлә ул бакчасына. Көз азагы дип тә тормый, үзенә эш таба бугай. Октябрь урталары, эш көне. Бакчада 1000 дигәндәй пенсионерлар гына казына. Тынлык. Шуннан файдаланып, Насратулла күктән төшкән кебек табибәнең каршысына килеп чыкты. Стоп. Син Вера Зиновьевна Сидоренко, шулаймы? Тынлык. Кабер тынлыгы. Сыңар сүз әйтүең йөрәгеңә пычак. Хәзер үк шушы секундта бриллиант кашлы языкны саласың и гудбай. Сиңа тез түгел ул. Я 1 2 Ол да китә бир. Алам да китәм. Безелдәсәң, бел, хөкем карары шунда ук чыгарыла. Җәза үлем. Тагын шуны әйтәм. Улың Юрий армиядан кайтасы. Синең безелдәвең аңа да үлем. Хуш иттек. Бигайбә, мадам. Даду. Вот где собака. Даду. Ноябрь кергәч, училищеда подполковник Рахим Гариф улы Назировка заказной хат тапшырдылар. Кемнән булыр бу хат? Адрестагы кул язуы таныш түгел. Оқып карыйганы. Так. Хатта мондый юллар бар иде. Здравия желаю, иптәш подполковник. Сезне бик яхшы педагог дип мактыйлар. Фәнне беләсездер. Әмма йөгездә ниләр барыннан бихәбәрсез. Мәгълүм булсын, моннан 2 ай чамасы элек кызыгыз Зәйтүнә курсак төшерде. Бу эшне хатыныгыз оештырып йөрде. Гүзәл кызыгызны
Бала табудан, сезне рисвайдан коткарганы өчен хәләлегез кырсак төшерүчегә асыл ташлы йөзеген бүләк итте. Ышанмасагыз, тикшереп карагыз. Уңышлар теләп, якыныгыз. Нәрсә бу? Уйга килгәннең алга килүме? Тыйымлауның чынга ашуымы? Заманның ширле гадәтләренә тагын бер дәлил истәлүме? Сез язучы Барлас Камал әсәре буенча эшләнгән «Яшьлеккә хыянәт» дигән радио тамаша тыңладыгыз. Әсәр магнитофон тасмасына 1997 елда язып алынган. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.